Бүйік Ватан соғышы ветераны фронтовик Самра Сабир қызы Бекмееваға 100 еш толды. Туған күнінде фронтовикны Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов құтлады. Самра Бекмеева Буа районы Ширки Килдурас ауылында крестьян ғайлесінде туа. 1941 елда Қозан хәрби госпиталінде шәфқат туташы болып ішлей. 1943-1945 елларда бірінші Беларусь фронтында шәфқат туташы була. Белоруссия, Литва, Латвия, Польша аша узып Германияға қадар барып жите. 1945 елның майында фашистлардан азат ителгән Рейхстагны күргән шаһитләрнең берсе ул. Сугыштан соң да Венгриядә, Румынияда хезмәт итә. 1950 елда гына Казанга әйләнеп кайта. 3нче бала тудыру йортына акушерка булып урнаша. 1952 елда Самра Сабирова өлкән шәфкать туташы булып Казан хәрби госпиталенең йогышлы авырулар бүлегенә күчә. Аннан 1985 елда лайыклы ялга чыга. Ул почет билгесе 2нче дәрәҗә Ватан сугышы Кызыл йолдыз орденнары белән бүләкләнгән. Рөстәм Миңнеханов ветеранны якынлашып килүче җиңү көне белән котлады. Аңа сәламәтлек, тыныч, имин яшәвен теләде.